Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, олға таба койбір темалар турында кыскача. Прививка ясат һәм бер елга саклан шәһәрдә гриппка каршы вакцинация кампаниясы башланды. 50, 60, хәтта 70 елдан соң да кулга-кул тотынышып, бүген тантаналар сарайында гаилә парлары юбилейлар парады узды. Койгылы хәбәр, Татарстанның атказанган икътисадчысы, шолның мактаулы гражданины, шәһәр советы депутаты Флора Андреева вафат булды. Флора Ивановна бүтән тормышын шоллыга багышлады. Хезмәт юлын 1979 елда инженер-конструктор булып башлап җибәрде. 90-92 елларда Шоллы шәһәр советында кооперативлар белән эшләү бүлеген җитәкләде. Аннары мэр урынбасары, 98-2001 елларда башкарма комитет шәһәр хакимияте башлыгы урынбасары, 2014 елдан башлап мэр урынбасары булып эшләде. Нинди генә җаваплы вазифада булса да, хезмәтен җиренә җиткереп башкарды. Флора Ивановна озакка сузылган каты авырудан иртәнге сәгать 9-да ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә вафат булды. Флора Андреевнаны иртәгә 16 август көнне сәгать 10-да Тәүбә мәчете яныннан соңгы юлга озаталар. Прививка ясат һәм бер елга саклан. Шолда гриппка каршы вакцинация кампаниясы башланды. Бу ел ул узган елларга караганда 2 атнага иртәрәк башланып китте. Вакцина үзебезнеке һәм үзен яхшы яктан күрсәтте, ди табиблар. Ул инде шәһәр поликлиникаларында бар, һәм хәзерге вакытта медицина хезмәткәрләренең шулай ук йөкле хатын-кызларның иммунитетын ныгыталар. Толырак калдагы минутларда сөйләрбез. Гриппка каршы вакцинация алдыннан мәҗбүри тикшерү үткәрелә. Медицина хезмәткәрләре кан басымын, температураны үлчи. Евгения Бондарева тулысынча сәламәт. Димәк, ул сезонлы авыруга каршы прививка ясатырга мөмкин. Кызның сүзләренә караганда, ул беренче тапкыр гриппка каршы вакцина ясатырга карар кылган. Чаллы йөклелекнең 9 аенда, шуңа күрә сабыйның сәламәтлеге өчен борчыла. Сейчас по рекомендации своего лечащего врача, акушер-гинеколога, и также заведующей нашей женской консультацией Чулпан Радмировной, я сделала прививку, потому что сейчас уже 39-я неделя, и в любой момент можно пойти на роды. И я переживаю за свою жизнь и своего ребенка. Балалар, йөкле хатын-кызлар һәм медицина хезмәткәрләре куркыныч төркеменә керә һәм йогышлы авырулардан беренчеләрдән булып аларга прививка ясала. Используется вакцина 4-валентная, инактивированная, без консервантов. В ней содержатся штаммы, актуальные для данного эпидсезона. Это вирусы гриппа А, H1N1 и H3N2 и вирусы группы Б. Вакцинация һәркемгә, бигрәк тә хроник авырулары кешеләргә, 60 яшьтән өлкәнрәкләргә, мәгариф сәүдә системасы хезмәткәрләренә һәм башкаларга киңәш ителә. Вакцина медицина учреждениесенә килеп җитү белән поликлиника хезмәткәрләре барысына да алдан хәбәр итәчәкләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шоулар безнең ишегалды проекты буенча фикер алышканда да күбрәк балалар һәм спорт майданчыклары сорадылар. Быел шоуларның теләкләре исәпкә алынды. Буш урында зур спорт уен комплексы барлыкка киләчәк. Бу хакта тулырак киләсе сюжетта. Шоулар безнең ишегалды проекты буенча фикер алышканда да күбрәк балалар һәм спорт майданчыклары сорадылар. Быел шоуларның теләкләре исәпкә алынды. Буш урында зур спорт уен комплексы барлыкка киләчәк. Где будут у нас теннисные корты для большого тенниса, волейбольные площадки, баскетбольные площадки, футбольная площадка будет, столы для тенниса маленькие, воркаут-зона большая, хорошая будет. И, конечно же, для наших маленьких чонинцев это детская площадка. Шулай ук йөгерү юллары, шишенү бүлмәләре һәм санузеллар блогы булачак. 16-нчы комплекс халкы бушлык урындагы төзекләндерүгә шат. Аларның сүзләренә караганда, аларның микрорайоны спорт белән тәэмин ителгән, тик физкультура белән шөгыльләнү өчен урыннар аз булган. Безгә бирелгән урында заниматься итү бик тә яхшырак. Мәктәпкә кереп йөрим мин һәр вакытта да, анда сүз әйтүче юк. Ну, монда үзебезнеке булгач, зур бәхет дип уйлыйм. Хәзер әзерлек эшләре бара, тиздән коймалар куярлар һәм төзелеш башланыр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
50-60 хәтта 70 елдан соң да кулга-кул тотынышып, бүген тантаналар сарайында гаилә парлары юбилярлар парады узды. Гаиләләрне чаллы мэры урынбасары Ирина Сәгыйдуллина шәһәрнең иҗат коллективлары шулай ук безнең төшерү төркемендә котлады. Рауил белән Асия Ханзафаровлар 50 ел бергә гомер итүләрен билгеләп үттеләр. Олар инде 2 кыз үстереп 5 онук тәрбиялиләр. Ә бүген әлеге пар озак еллар бәхетле гаилә тормышының сыры белән дә уртаклашты. Друг друга с полслова понимать. Да. Когда друг И не друга понимаете, перечить. вот это самое главное. Самое главное, друг на друга долго не обижаться. Әлгічофлар гаиләсе 70 ел буе кулга-кул тотынышып бара. Ир белән хатын бер-берсе белән мәктәп елларыннан ук таныш, бер күрүдә үк гомерлеккә гашыйк булганнар. Василий Анисимович Татарстан Республикасының атказанган автомобиль транспорты хезмәткәре, ә Тамара Степановна һәрвакыт янәшәдә була һәм шул ук транспорт идарәсендә тегүчеләр бригадасы белән җитәкчелек итә. Суть заключается в том, что мы, когда познакомились, поняли, что у нас очень много жизненно важных событий между собой. Поэтому мы решили разделить их, и чтобы каждому было дружно, весело и жить счастливо. Юбилярларны шәһәр мэры урынбасары Ирина Сәгыйдуллина да котлады. Но сегодня я всех вас, дорогие друзья, хочу поздравить с праздником, пожелать вам долголетия, пожелать вашим семьям счастья, здоровья, благополучия. И еще раз примите наши искренние поздравления. Мондый парлардан үрнәк алырга һәм көн сайын алардан сирәклеккә һәм гаилә тормышы сәнгатенә өйрәнергә кирәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.